Хәзерге кеше Европада 54 мең ел элек барлыкка килгәндер. Бу нәтиҗәләргә Тулуз университетыннан Людвиг Слема җитәкчелегендә тикшерүчеләр төркеме иреште. Франциянең көньягында урнашкан Мендре гротусында казу вакытында алар 15 мең елга якын яшәгән баланың тешен тапканнар. Бу континентта Homo sapiens төрләренең урнашу вакытында алдыннан. Күптән түгел неандерталлар һәм хәзерге кешеләр 40 мең ел элек Европаны кичеп чыктылар. Аннары неандерталлар үлде. Без уйланган күпкә алдарак. Шунысы кызык, соңрак неандерталлар кайтты. Шуңа күрә без хәзерге кешеләрнең бик иртә күренеше. Алар юкка чыккан кебек. Теш бу урында неандертал эзләре булган мәдәни катламалар арасында табылды. Алар шулай ук Төньяк Африкада Homo sapiens сайтларына хас булган таш коралларны таптылар. Тикшерүләр күрсәтүенчә, хәзерге кешеләр мәгарәдә берничә дистә ел эчендә күченделәр. Отмечают, что современные люди пробыли в пещере всего несколько десятилетий, после чего на долгие тысячелетия там обосновались неандертальцы.